дөрес тотасыз икән, сезнең ятып торган өлешләре киң була. Гарәп графикасында язалар, куязмаларны өйрәнәләр, язу үрнәкләре аша тарихи вакыйгаларны искә төшерәләр. Әлфия Исхакова яшьләрне гарәп алфавиты белән таныштыра. Бу төр язу үткәндә генә калырга тиеш түгел ди. Узган гасырларда гарәп язуы татар халкына үзен татар халкы итеп саклап калырга ярдәм иткән. Чөнки һәрбер татар кешенең иендә гарәп хәрефләре белән язылган шимайлар, ниндидер текстлар эленеп торган. Борынгы язу үрнәкләре кабер ташларында, элекеге календарьларда һәм китапларда сакланып калган. Мисал өчен, биредә Акылгалинең Кыссаи Йосыф поэмасының кулъязмасы тәкъдим ителгән. Ул 13нче гасырга ук карый һәм бүгенге көндә аның 300дән артык күчерелмәсе бар. Санкт-Петербург һәм Татарстан белгечләре оештырган күргәзмәдә 90лап экспонат бар. Бүгенге чара ул инде гомумән беренче тапкыр безнең татар дөньясында, татар язу тарихында беренче тапкыр җәмәгатьчелеккә шушы кадәр байлыкны күрсәтү һәм әлеге язу тарихының, аның бүгенгесе, киләчәге турында сөйләшүнең бердән-бер шушындый бер юлы. Халыкара фәнни конференция төрле төбәкләрдән 200ләп катнашучыны берләштерде. Мәскәү, Санкт-Петербург, Иран, Казакстан, Үзбәкстан, Азәрбайҗаннан тарихчылар, археографлар, тел белгечләре килгән. Конференцияның маңызы үте зур. Конференцияның максаты зур, чөнки ул Евразия континентындагы язу мәдәниятен, ондагы кулъязмаларны танытуга юнәлдерелгән. O'zbekistonda o'sha Shahobiddin Marjoniy, Kursaviy va boshqa yirik tatar xalqining namoyandalarini asarlari saqlangan, tatar xalqining merosiga oid bo'lgan ko'plab qo'lyozma asarlar va boshqa meros bor. Конференцияда яңа интернет-портал тәкъдим иттеләр. Ул Европа цивилизациясенең язма һәйкәлләренә багышлана. Хәзер теләге булган һәркем онлайн рәвештә уникаль экспонатлар белән таныша алачак. Өйрәнгән материалларның күләме ул тарихның бик кичкенә бер өлеше генә кебектер. Әле эчкә тирәнрәк кергән саен яңа мәгълүматлар, кызыклырак фәнни ачышлар булачак һичшиксез һәм ул безгә менә милләтебезне, халкыбызны шушы тормыш эчтәлегенә якынрак тартырга мөмкинлек бирәчәк. Кул язмасы аркылы, артефактлар аркылы күренә ничек элек булган. Аны үзгәртеп булмый, анда язылган ул. Теге үзгәртеп дисәң дә үзгәртеп булмый. Тарих язылган. Шуның өчен без бик игътибар итәбез. Конференция 3 көн дәвам итәчәк, ә борынгы экспонатлар тупланган күргәзмә исә 15 декабрьгә кадәр эшли. Инзилә Хөсәенова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.